Мишель, иди ко мне. Умница. Малышка, не воруй. Волонтер Илмира Хабирова 4 аяклы дусларын ошата. Эт оясы уңайлы итеп ясалган. Ул иркен сафга кирип тора, идәннәре коры. У нас сгорели животные. Ылы Афанас авылында урнашкан приютта түзүү эшләре янгын чыкканнан соң башлана. Март башында биредә ут чыгып 43 песи һәм 1 эт яна. Ут электр чыбыгыннан чыга. Шуннан соң бирегә хакимият вәкилләре килеп, ярдәм кулы сузарга вәгъдә бирәләр. Әлеге контейнерны приютка хакимият вәкилләре алып килә. Биредә псиләр яшәячәк дип планлаштырыла. Хәзерге вакытта штукатур, малярлар стеналарны турайту өстендә эш алып баралар. Эшчеләр ремонтны санаулы көннәрдә бетерергә тиеш. Аннары һәрбер бүлмәдә 30-га якын песи яши башлаячак. Алмаз Мөхәммәдиев Дорога домой приюты җитәкчесе. Әлеге приют күршедә генә урнашкан. Ират бирегә кирип, гел хәлләрен белешеп тора. Төзү эшләре алып барылганына сөенә. Менә бу шушында пожар булды. Менә хәзер төзи башладылар. Этләргә вольер. Зур итеп, мотор итеп төзегәннәр менә. Будкалары белән. Алла бирсә, әйбәт була инде аларның. Чиста. Хәзер приютта 34 эт һәм 21 песи яши. Хайваннарны сөючеләр аларны карап ашатып торалар. Ремонт эшләре тәмамлангач, әлбәттә, койрыклылар саны да артачак. Рошния Сибатова, Булат Абделманов, НТР яңалыклары.